Hayırlı gün. Вәгъдә иткәнчә, бүгенге чыгарылышта Башкортстанның татар авылларына булган беренче зәфәребезгә йомгак ясыйбыз. Вакыйгаларны тәртибе буенча барлык. Беренче көнебез Туймазы шәһәрендәге татар иҗтимагый тарихи мәдәни үзәгендә бу якның татар хәрәкәте башлыгы Фәнир абый белән әңгәмәдән башланып китте. Мин инде үземнең эш буенча да, үземнең иҗат буенча да бик күп беренче мәнләрне үземнең җырларым белән бик күп үзебезнең яктагы районнардагы авылларда йөрдем мин концертлар белән. Монда инде Мәгариф Әхмәдиев, Баганай Фәрит Шәйхетдинов, Фән Вәли Әхмәтовлар белән авылларда җәй көннәрдә бик күп концертлар кыла торган идек. Кайсы авылга гына барсында ул Чакмагышны, ул Дүртелен аласымы, ул Ярмәкәне аласымы, ул Чуваш. Без бер вакытта да башкортча җырлап йөрмәдек. Без һәр вакытта безне татарлар каршыла торган иде. Кайсы авылга кирсәң дә, шулай булгач мин инде уйлыйм үземчә ул бит инде менә бер генә пример китереп әйтим әле. Безнең Бүздәк районында Канлы Төркәй дигән башкорт авылы бар. Ул Канлы Төркәй авылына хәзер 500 елдан артык инде аңарга хәзер. Тирә-ягында гел татарлар аның Бүздәктә бит гел татарча сөйләшәләр, бар да. Әмма ләкин менә нигәдер шушы авыл бердә татарлашмый бит. Бүгенге көндә дә ул матур иттереп үзенең туган телендә, үзенең башкорт телендә матур итеп сөйләшәләр. Монда менә шушылардан гына аңласаң да, кешене син фәлән дип әйтеп кенә диядән ат ясап булмый бит инде. Бу як дигәндә мин беренче чиратта Башкортстанның көнбатыш районнарын күз алдында тотып әйтәм. Әлегә беренче генә сәфәр булса да, бу як авылларының тарихларында, яшьләрендә уртаклык булу күзгә бәрелеп тора. Без Туймазыдан соң юнәлгән Аблай, Тукмак-Каран һәм Бәтке авыллары да искәрмә түгел. Алар ишеләрен тагын бер төркемгә берләштереп, Ык буе авыллары дип тә атыйлар әле. Башлыйсы килә Ык буе авыллары дигән төшенчәдән. Моны бит инде фәнни төшенчә дип тә әйтергә була бүгенге көндә. Ык буе авыллары дип әйткән вакытта без нинди төркем авылларын алып әйтәбез һәм аларның инде исеменнән күренеп тора, Ык буенда урнашуыннан тыш тагын инде уртаклыклары бар. Ык сүзе ике хәрефтән тора. Ул изге су, изге елга дигән мәгънәне аңлата. Көчләп чукындыру башлангачында бит инде безнең халык үз динен саклап калыр өчен шушы елга буена килеп сыена. Төптә менә алар менә тирә-як авыллар бөтенесе төптә бер-берсе белән бәйләнгән. Алар менә елга бит инде ул граница түгел. Кыз бирешәләр, ул алышалар. Әле дә халык бер-берсе белән йөрешеп торалар. Алар бер дә бәйләнеш. Менә йөреп китсәк, Кәкрбаш, Тукмак-Каран, Аблай, Бәтке, Күгәрчен бүләк, Заит, Стәрле, Шәкән авыллары. Аны дальше китә бит ул Әкнең биягында Шәкән авылы бар икән, Азнакай районында, Саран районында да бар. Бахалар районында Стәрле бар икән, Азнакай районында да бар. Шулай китә, алар бер-берсе белән бик нык бәйле астан ул. Башлыча алар Ыкның теге ягыннан хәзерге Татарстан ягыннан бу якка күчеп утыручылар. Обязательно шулай. Ни өчен бу яклар тынычрак булып саналганмы ул вакытта? Тынычрак булып саналганда, менә әйтәйек бит инде Тукмак-Каран авылы килеп күченеп киләләр Зәй районының Тукмак авылыннан. Монда анда җир дә җитмәй, халык күп, эшкәртергә җир аз. Аннан соң бит көчләп чукындыру башлана, халык аман да биякка килә көчләп. Шуннан халык бер кавын татарлар биякка күчеп килергә тиеш булалар инде. Күчеп килеп нигез салалар һәм монда тынычлык табаларлар. Сәфәребезнең икенче көне Шаран районының Шалмалы, Дүрмән һәм Емадыбаш авылларына багышланды. 3 авылга да ясаклы татарлар килеп утыра башлаган чор дип 1730 ел исәпләнә. Ләкин аңа кадәр үк 1695 елларда бу җирләргә типтәрләр килеп утыру турындагы документлар да бар. Ягъни монда бер төрле авыл кебек урам булган, аңа татарлар күчеп килгәннәр, җир алганнар. Һәм татарларның урнашуы шушында була. Ничек күчеп килгәннәрендә мин фарыз итеп әйтәләм. Монда типтәрләр яшәгәндә Казан ягыннан итек басырга кышлар, менә пима диләр инде. Бездә итек диләр, киез итек. Киез итек басырга Кукмара ягы бит инде ул киез итек ягы. Шуннан килеп кыш буе монда өйдән өйгә жүреп киез итек басканнар. Тигүчеләр килгән булган. Шул тигүчеләр монда кыш көне килгәннәр дә инде җәйгелеккә үзләренә кайтып киткәннәр. Тик акча эшләп, мал туплап. Менә шулар инде монда видимо, кайтып әйткәннәрдер, монда әйбәт җирләр бар, җирләр күп, урманнар бай,
Тіреклік кубанда мында яшарга була деп әйткәннәрдер минем уйлавымча. Шуннан инде мына килеп төшкәннәр 15 гаилә, шуннан инде үрчеп киткәннәр. Мына әйтергә кирәк, 7 генә типтәр өйе булган. Шуларга 15 үй килеп утырган. Татарлар күбрәк булып чыга. Менә шуннан башлана инде безнең татар белән типтәр тарихы бу авылда. Типтәрне без әйтә алабыз төрле милләт кешесе дип сословие. Алар хәзерге янсы инде дөрес әйтелгән, Марыйдан да типтәр булган, Башкорттан да булган, Татардан да типтәр. Бу типтәр инде теге милләт түгел. Шул. Типтәрләр инде типтәр дигән халык бездә ул гомергә татарча сөйләшәләр. Бездә башкортча сөйләшүче кеше юк. Татарча сөйләшәбез, иншалла. Игътибар итегез, алдагы тапшыруларда булган авыллар турында сөйләсәк тә, күпчелек әңгәмәләр кабатланмый. Без махсус тапшыруларга кермәгән фикерләрне бирергә тырышабыз, чөнки материал чыннан да күп туплана. Тапшыруларда без аның төп фикерләрен генә күрсәтәбез, читтә калган кызыклы материал бай-хай күп. Мәсәлән, алдагы тапшыруларда без Ямадыбаш авылы турында гомумән сөйләргә дә өлгермәдек. Бүген төзәләбез. Шалмалы һәм Дүрмән авыллары белән бергә янәшә торучы һәм алар белән күрше булып та, туганлашып та яшәүче тагын бер авыл бар, ул Юмадыбаш дип атала. Халыкчанрак итеп әйтсәк, гадиерәк итеп әйтсәк, Жомадыбаш дип тә әйтәләр. Исемнәренә, мәгънәсенә, язылышларына, әйтелешләренә соңрак тукталырбыз. Әлегә Юмадыбаш турында нәрсәне белергә кирәк? Нәрсәсе белән үзенчәлекле әлеге авыл? Ул 20нче гасыр башына шушы Шаран районында һәм гомумән Бәләбәй волостендагы иң зур авыл исәпләнә. Ул чорда бу авылда 2000 кеше яши һәм 20нче гасырның башын алабыз икән инде, хәтта волостьнең үзәге булган авыллар белән чагыштырганда да якынча 1000 кешегә артыграк була аның халык саны. Бу авылның тарихына килсәк, авыл исеменең берәр төрле Авыл мәгънәсе бар, но без инде менә шулай, аны китапта менә төрлечә яза, Емадыбаш дип, Е белән дә язалар, Ю белән дә язалар, Я белән дә язалар. Теге шаярып та сөйләйләр, нигә безнең менә картина бар. Сәхиб Гариздан уларның картинасы Фатима карчык. Ул сөйләйдер, менә Пугачев явыннан соң калган яугирләр монда кара урман иде, шунда салганнар инде, авылны башлап җибәргәннәр. Бик таза адамнар булганнар дип инде. Шуннан теге шаярып та сөйләйләр, Юмады баш дигәч, бу ниләр шул теге бик качып яткач башларын җумачы пумала көк башлар җиргәннәр Юмады баш дип. Шуннан менә Тимаздан бу якка бүздәгә генә җул булган, монда инде менә җуллар да бар элек. Шуннан инде теге кешеләрне инде алар бит ошарга кирәк инде, толаганнар дип баралар. Шуннан элек не белән кисмән белән башка берне сукса, берне башка җамады диләр, җамады бар дип шуннан да калган дип баралар. Шуннан соң инде теге урыслар әйтәде, нидә моны үтеп булмагач, ямы ады дип әйтәләр. Шул ямадыда менә төрле ниләр бар. Күп. Но бик зур авыл булган инде менә Картатай сөйләдер. Шул ачлык вакытында безнең авылдан гына 7 авыл бүленеп чыккан. Күчеп китүчеләр. Шуна менә Уфада моторостроительләр урамында бар, безнең үзебезнең туганнар бер 20ләп семья гына бар. Шуна менә Екатеринбург шәһәрендә әйтәләр бит, анда Сумала шәһәргә, Каушик шәһәргә киткән булганнар. Ямадинский улица дип урамы бар иде. Светловскийда, даже может менә әле дә бардыр. Ямадинскийдан шул бар урнашканнар бит. Ямадыбаш, Шалмалы һәм Дүрмән тарихлары тыгыз бәйләнештә. Мисал өчен 1692 елгы документларда Шалмалы җирләренә күченеп килүчеләрне керткән вакытта Дүрмән авылы халкы шаһитлар буларак теркәлгән. Бүгенге көндә билгеле булган еллар, чорлар шул. Ләкин авыллар тарихын өйрәнү, тамырларын эзләү дәвам итә. Тупланган сәхифәләр күз карасы кебек саклана бирде. Бу музейны сезгә калды дип әйттеләр. Әлегә сез монда конгресста эшләгән кеше буларак алындыгызмы, әллә шушы авыл кешесе буларак саклап торасызмы бу музейны? Бу музейны мин бу мәктәптә эшләдем, тарих укытучысы булып. Бүтән мәгълүматны, бүтән җыелган материаллар үзебез кулы белән җыйдык. Шуңа күрә таратасы югалтасы килми. На общественных началах булса да менә чисталык, тәртип тотып материалдан сакларга тырышабыз. Әлегә мәктәптә нәрсә хәлләр бар, ремонт бара дип әйттеләр монда. Мәктәптә ремонт түгел, балалар бакчасы киңәйтелеп,
ремонт үткәрәләр. Әле монда башлангыч мәктәпенә калды инде. Мәктәп оптимизациягә эләгеп кыскартылды. Әлеге вакытта 40-тан артык бала күрше авылга барып укып йөриләр. Сәфәребезнең 3нче көнен Туймазы районының Мәтәүтамак авылында уздырдык. Авылга 1741 елда нигез салынган. 1769 елдан бирегә ясаклы татарлар килә башлаганы билгеле. Авыл электән татар авылы булып санала. Монысы безнең сүз генә түгел, авыл аксакаллары белән әңгәмәдән туган фикер. Сез ничәнче елларда эшләдегез мәктәп директоры буларак? Мәктәп директоры буларак 73 елны менә Мирван Сарашов Тимәсә биткән җылны шуяшкан идем инде. Пенсия чыкканча. Сез эшләгән чорда татар телен укыту, башкорт телен укыту, рус телен укыту ничегрәк иде? Тел мәсьәләсе, телне саклау, сөйләшү ничегрәк? Без укыган вакытта рус телен укытуы авыр булды, балаларны өйрәтү кыенрак иде. Хәзер менә бөтен балалар русча сөйләшә йөри. Как будто татар баласы, башкорт баласы түгел. Менә шуттан килгән алар русча сөйләшә. Без укыткан вакытта инде билгеле русча сөйләтүе авыррак иде. Һәм инде үз вакытында безгә кешеләрдә әйтерлек башкорт телендә кертәләр. Хәтта монда бөтен җирдә татарча сөйләсә дә. Татарча да укыттылар. Һәм Китаплар каян алдыгыз? Программасы нинди татар телен укытуның мәсәлән? Татарстаннан инде булган бит, шундый булды. Шул китаплар, шул программа. Программада үзгәреш рус мәктәпләрендә шул программа әлегенә үзгәрә кем ничек шулай укыта. Бу вакытта инде безгә тиешле программа белән укыта идек. Сүз уңайыннан Мәтәүтамакка күченеп килүче татарлар чыгышлары белән Татарстанның Актаныш районындагы Әнәк авылыннан булганнар дигән фикер яши. Әлегә моңа дәлилләр табылмаган, ләкин бу фаразны кире кагучы да юк. Шулай булгач, Мәтәүтамакка кагылышлы архивларның Әнәк тарихыннан да килеп чыгуы ихтимал киләчәктә. Биредәге кебек үз йортларыннан музей ясап, һәр истәлекне җыеп баручылар гына булсын. Вәгъдә иман диләр, вәгъдә иттек, килдек. Миндә музейга алып кайткан әйберләр бар дигәч, бер кичкенә генә бер почмактыр дигәнем. Монда сезнең бөтен подвалыгыз музей булып чыкты. Бу каян ташыдыгыз бу әйберләрне? Ну, сүзегездә тордыгыз, конечно, килдегез, зур рәхмәт. Мондый скромныйга нигә отношение белән. Ну, без авылда турар идек. Авылда инәй мәрхүм булды, абзый мәрхүм булды. Кайтырга кеше юк. Авылда үйне башта инде колхозга как интернат итеп бирдек. Менә шул Мөнир Мансурович сорады да. Аннан соң инде кайтырга кеше булмагачтан без аны саттык. Авылда бөтен безнең ата-инәләр, бабайлар, бабайларның аталары шунда турган бит инде. Алар кулланган инструментларга мен элек-электән кызыгып, аларның шундый эшләгән эшләрен, инструментларын, үзләре яшәгән бергә җиһазларын, шуларны алып кайтып сакларга күптән ният итәдер. Шуларны бер анда бүлмәгә башта җыеп куйдым авылда. Аннан соң гараж салгачтын, гаражга барсында шул ящикларга тутырып куйдым. Шуна монда Туймазыда тора башлагачтын, менә шундый бер ният иттем инде, менә шундый подвал ясарга. Шул подвалга шул куярга шул әйберләрне. Булар реставрация аша узган булып торамы инде? Бу шүлмәкне нишәттегез менә мәсәлән? Менә бу шүлмәкне жудык та, бу шүлмәк лак белән капланган. Мин бөтен әйберләрендә шулай ниятлим инде. Чистартып, жуып, лак белән капласаң, алар узагракка менә шулай тутып карарга бик ягымлы була бит инде, приятно. Шәхси йортта булса да мондый музейларны күрергә күнегеп беттек кебек. Әмма әлеге сәфәребездә безгә ачык һавада торучы чын музей экспонатлары да байтак очрады. Авыл буенча йөреп торгач, күзгә шаланган ятрак әйберләрне без гел төшереп торабыз инде. Менә тагын бер үзебезнең күзәтүләр белән уртаклашырга булдык сезне. Менә мондый йортлар очрый бу якта.
Бүтән җирдә күргән юк аларны. Әлегә Төмәнәктә күрдем мин беренче тапкыр. Мәтәүтамак авылында бар. Гомумән бу тирәдәге авылларда очрый инде. Монда бит инде күргәнсездер, текә ярларда кызыл балчык икәне күренеп тора, урыны белән аның катлавы 25 метрга җитә һәм аны мондагылар әйтә инде үзле балчык дип, үзле кызыл балчык дип, ягъни ул бик ябышкак, кирпеч басыр өчен, әйберләр сылар өчен, мич чыгарыр өчен шундый әйбәт сыйфатлы балчык инде. Менә шуның белән сылыйлар йортларны җылы саклар өчен. Жылы булып торсын өчен. Бу элекедән калган технология биредә һәм монда кызыл балчык үзе генә түгел, ул измә буларак эшләнгән. Аны бераз гына салам белән, бераз гына ат тизәге белән бергә кушып изәләрдә, шуннан соң менә булай итеп бик яхшылап, моторлап бөтен бураны шуның белән сылап чыгалар. Акшарлап куялар инде. Аннан соң үзенчәлекле әйбер. Һәм шушы якка гына хас булганга күрә, аны да күрсәтеп аларга, тукталып аларга булдык сезгә. Сәфәрнең 4нче көне шулай ук аерым бер зур авыл тарихына багышланды. Чакмагыш районындагы Аблай авылы булды ул. Тарихы 17нче гасырдан башлап ук билгеле. Аблай мисалында халык күчешенә дә элекке документларда күрсәтелгән катламнарның ниләр аңлатканына да төшенү җиңелрәк. Менә әгәр шушы менә Чакмагыш, Дүртиле, менә Бүздәк районы, яки Кушнарин районы авылларындагы авылларын карасаң инде, менә мин бу тирәләр турында әйтәм. Монда бер авылда 3-4 төрле төбәкләр бар. Очлар дияргә микән инде. Мәсәлән, менә бер генә авылны алып карасак, нинди авылны, менә район үзәге Чакмагыш авылын гына алып карасак, авылның бар мишәреше булган, шуннан соң типтәреше булган, башкортча да булган, менә шушындай ниләрдән торалар. Халык монда килгән туктаусыз килеп торганнар. Бер сословие килеп утыра, катлам дигән инде сословие русча була. Катлам килеп утыра, булар менә шушы нигә урнашалар, аннары икенчеләре килә, өченчеләре килә. Минем үземнең уй буенча инде менә бу беренче ясаклы татарларның килеп утыруыннан әйтәм, ясаклы татарлар да ике төрле. Аларның да менә типтәрләр. Бер группасы бар, опять. Аларны сирмеш дип йөртәләр. Сирмешләр. Алар теге марилар түгел, утмуртта марида түгел, а булар мусульманнар, татарлар бик иртә килеп монда урнашкан халык. Моны күбрәк алар теге әзрәк төсерәк кешеләр, зәңгәр күзлеләр күбрәк сарырак, әзрәк шәп кына инде сизелә. Менә шушындай бер төркем булган. Булар бурын заманнарда монда яшәгәннәр. Менә Казан ханлыгы заманнарында ук дип уйлыйм инде мин. Шуннан соң икенче типтәрләр, аларның үзе килгән урыннары билгеле. Санам типтәрләрнең ата-бабалары Казан йөзеннән килгәннәр. Бу төбәк авыллары тарихына кагылышлы документларда башкорт катлам буларак күрсәтелү, башкорт дигән милләт юк дип әйтү түгел. Безгә кешенеке кирәкми, әмма үзебезнеке саналган булырга тиеш. Хәер, Аблай халкының бөтен эшләгән эше авылның татарлыгы турында булай да кычкырып тора. Ишетә белүчеләргә. Безнең авыл эшмәкәрлек белән дан тота инде ул. Менә Себердә эшләп кайткан кыз Гөлчәчәк дигән безнең кыз инде авыл кызы әпи пешерү цехы ачты. Үзе 4-5 якын авылларны, 2 районны хезмәтләндерә. Шушы авылда укман? Шушы авылда ук аның пекарнясы. Шуннан инде безнең бар Рәсим Батталов дигән егет, ул инде үз аллыгы белән цех ачты. Шушында бик матур эшләнмәләр ясый ул районда. Кыйлар өсте, җил тегермәннәре, качелилар, шуларның барсында ул хәзер популярлык алды. Төрле шәһәрләргә дә килеп тә алалар, итеп тә бирә. Аның эше бик әүдем бара. Шуны әйтеп киттәргә кирәк инде. Сакаев Илнур безнең авыл егете, ял урынының хуҗасы. Урынның хуҗасы. Ул инде шәһәрдә яши, шушы күңелне шул хәтле авылга тартты. Авылдан буш урынны алып, шушында сабан туй менән эшләгән сәхнәләр, табигатьне тәртипкә китерү, ул салган басма, шушларның барында эшләп, инде үзенә бөтен халык өчен эшләш, үзенә бер хәзер доход алу өчен цех ачып бирде. Тимердән бөгеп, коймалар, капкалар
эшләргә тырышамын, аны инде килеп кергәндә күрдек. Рәсим, белгән кебек итеп сорыйм инде үземчә, нинди агачлардан ничегрәк итеп эшләнгән әйберләр бар монда ишек алдында? Ағаш инде. Хвоя ағашы шушы үзенең сосна дип аталайны. Шул ағаштан эшлим. Алып кайтып киптереп, шулардан әкрен генә җыям. Ни өчен нәкъ менә нарат? Гадәттә бит менә мондай кырып эшли торган әйберләр турында теге юкә әйбәтрәк дип әйтәләр, юкә йомшаграк диләр. Юкә инде ул теге резьба по дереву диләр бит инде. Юкә шушының белән. Ничек әйберләр? Нечкә әйберләр белән, йомшак агач кәкрә бит инде. Мин как столяр диясем килә инде шундый. Шушы агач димен инде, шуны белән уğraşам үзенең якларда. Буларны эшләүнең идеяларын бу үзең уйлап эшләгән әйберләрме? Бу кеше сорап эшләтәме менә миңа шундыйрак әйбер кирәк дип. Ничек кушалар шулай эшлим инде. Менә үзләре. Үзләре әйтәләр, үземнекен дә кушам, уйларны шундай килеп чыга икесе бергә. Булар барысы да декоративный әйберләр бит инде. Әйе, декоративный әйберләр шушы. Обычно ниләргә куялар бит инде. Город тирәсендә сорыйлар, шуларга әйтәм, кемнәр загородым торалар. Күпме вакыт эшләнә берсе? Менә шундыйрак размердагы куе дип әйтик, җил тегермәнеме инде. Вакыт саенда бер 3-4 көндә эшләргә магу. Шушы берсен инде. Кашель загырак инде. Кашельгә бер арытна узана ярны. Әкрен генә шлифовать итеп, нитеп. Шул тирә вакыт уза. Уртача күпмедән йөри бу эшләнмәләр? Размерына да карап эшлим инде. Дине эшләнмәләрне. Менә бу Монсы 20 тора. 20. Әйе, 20 тора. Шушы кашель. Авылда һәрбер юнәлешкә хәрәкәт бирергә, аңа яшьләрне тартырга тырышалар. Бер буын икенчесен барлап тора. Безнең данлы Аблай авылы җирлеге үзенең күренекле шәхесләре, галимнәре, шагыйрьләре, язучылары, дипломатлары һәм башка өлкәдә дан казанган шәхесләре белән дан тота. Арасында кемнәрне аерып әйтеп була? Арасында аларның әлбәттә авылыбызның 5 әдибе Галә Кудаяров, Әхкәметтин Исәнбирдин, Гыйзетдин Исәнбирдин, Әкрәм Уәли, Рәзинә Мухияр. Җәмәгать сәгать кичке 7-нче ярты авылда фермерлар инде көтүләрен алып кайттылар. Ләкин авылда әле эш тукталмый һаманда. Яңгыр явып тора, караңгы төшә тора. Менә монда Артур белән бүген танышкан идек инде без заочно гына, татарча әйткәндә. Аны очраттык әле. Аның белән сөйләшмичә китү ярамас идек инде. Артур нәрсә булды тракторга? Менә әбиләргә пама әйткәндә, бакча сөрү эшләре эшләгәндә задний передача ватылып китте инде. Эшен ача калдым бәла нәрсәгә булган? Әйе, причинасын таптык, хәзер куябыз да ремонтлыйк. Нәрсәдән булган? Бер бәләкәй кечкенә пружинасы инде. Сынган да шул кертертмәгән инде скоростька. Синең туру авылда бит инде. Үзең гаиләгә барып торасың бит инде монда. Әйе, авылда яшәү инде. Нәрсә белән көн күрәсең? Не, көн көзгөн иләрендә сезон вакытында басуда булды. Әле көндә бакча эшләрендә эшлим инде. Үзегездәге техника дигәне ни техникалар бар синең кулдагы техника дигәне? Не, шит техникалар барса, газик бүтән навеснойлар чәчүгә, корылмалар барса да бар. Культиватор, сеялкалар. Монсы менә бу сеялка ремонтка кайткан әле. Әйбер табуы, материал табуы, техниканы эшләтеп торуы җайлымы дип әйтим мен инде. Мөмкин әйберме? Яшь кешегә кирәкме ул шул кадәр? Ну, алданрак күрү инде. Алдан эшли барсаң, күзәтү буенча битен бар нәрсәседер ватыла гел. Алдан хәзерләп, итеп, әзер булып торсаң инде гел. Ну, ремонтлап була инде, техника эшләгәч, ватыла тем более. Сиңа ничә яшь хәзер? Мен 30 ровно. 30. Шәһәргә китәм, булды туйдым дигән фикерләр килмәме әле башка? Не, ул килеп ала инде. Ну, бар монда эшләү шуй. Авылда туып үскәч, бәләкәйдән эшләп үскәч, ничектер монда инде. Күңел бар тарта гер авылга. Менә шулай яшәп яталар дип куясы килә. Көндәлек мәшәкатьләр. Милләтенә карамастан гади халыкта татар-башкорт мәсьәләсен кискен куюда, аны аерып, күпертеп чыгаруда юк.
төрле белгечләрдән генә кыю фикерләр ишетелгәли. Алары белән саграк булсак иде. Бу вакыйгалар да үтеп китер. Әмма ул вакытта тарих алдында гафу үтенергә соңрак булырга да мөмкин. Дөнья булгач төрле чаклар була. Кайчак авыр сүзләр әйтелә. Тик соңыннан онытмасак иде. Кичер мине дип әйтергә. Кичер мине, әткәй, яисә әнкәй. Кичер мине, сеңлем, туганым. Кичер мине, дустым, яисә күршем. Оныт зинһар ниләр булганын. Кичер мине, шушы ике сүздән тора кайчак кеше күңеле. Кичер мине дип әйтү җитә, һәм үпкәләр кала күмелеп. Кичер мине дип әйтә белик, һәм кичерә белик үзебез. Тик шул ике сүзне чын йөрәктән әйтә белсен иде күбебез. Әйтә белсен иде күбебез.